MTV. Сизәсезме? Кайнар дулкын. Бу минем шәп яңалыкларымнан килә. Тизрәк тәрәзә ишекләрне ачып куегыз. Бу яңалыкларны барысы да ишетергә тиеш. Мин Иркә яңалыкларны сөйләргә әзер. Алар бик күп. Шоу-биз тапшырында бүген Радик Юлякшинның яңа имиджын күрербез. Гүзәл Уразованың паспортлы тортын карыйбыз. Рамил Закировның кемгә әйләнүен ачыклыйбыз. Киттек. Татар эстрадасына үзенең образы, гомумән җырлау манерасы белән бәреп кергән Элвин Грей шаккат торуын дәвам итә. Апа-абыйларны хафага салып, егет имиджын үзгәрткән. Киенү рәвешен генә үзгәртсә бер хәл, Радик чәчен буяткан. Хәзер популяр артист блондиннар рәтендә дисәк тә була. Җырчы хәзер көл төсендәрәк. Бу үзгәрешләргә тамашачылар төрлечә комментарий калдырган. Кемдер бик матур дисә, кайберәүләр кирәк идеме инде бу дип тә язган. Кирәк булгандырмы, юкмы, анысын белмим. Ә менә Радикка кушылып, популяр рэпер Егор Крид та чәчен сарыга буяткан. Ә Бах тормыштан модада кебек. Молодец! Мөнир, әллә син дә чәчеңне сарыга манасыңмы? Хәер, сиңа кирәкмидер дә инде ул. Уфтанма гомерләр яз кебек үтәди, шау чәчең күрсәң дә уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. 1 июль көнне Россия җыелма футбол командасының Испанияларны җиңү белән истә калса, Рамил Закировның дус туганнары, тыңлаучылары бу көнне икеләтә истә калдырырга мәҗбүр. Рамил өйләнгән. Татар эстрадасының тагын бер асыл буйдагы камыт киде. Җырчы чаллы кызы Илүзә исемле шибәркәй белән гаилә корган. Балачактан үзе туп тибәргә яратучы Рамил һәм туй кунакларының күбесе билгеле футбол трансляциясын калдыра алмаган. Шуңа күрә туйда тәнәфес Россиялеләр җиңгәнче булды, дип сөйләде Рамил. Мен тәнәрәйдәгез футбол бетсен инде аннан соң дәвам итәрбез. Шулай итеп, бер сәгать, наверное, сәгатьтә 15 минутка без футбол карарга туктап алдык. Һәм безнекеләр җиңгәч, рәхәтләнеп туйны дәвам иттек, яхшы кайфлар белән. Котлыйбыз, Закировлар, гаиләгез ныклы булсын, бәхетле гомер итегез. Тиксин генә, тиксин бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тиксин генә, тиксин бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Илдар Хакимов белән Гүзәл Уразова гаиләсе күптән түгел бәйрәм итте. 3 бала тәрбияләүче әти-әни олы кызлары Илларның туган көнен билгеләп узды. Сабига 14 яшь тулган. Димәк, Иллары паспорт алачак. Шул уңайдан әти-әниләре аңа махсус паспорт формасындагы торт ясаткан. Матурлыкка матур күренә. Тәмле дә булгандыр, бәлки, кунакка чакыручы булмады. Анысын белмим. Худайымның бүләге үсеп туймас газиз балалар, яратылып яши бик бәхетле ата-аналар.
Мәскәү татары Динара Рәхимова күптәнге хыялын шынга ашырып Уразовка авылында хәйрия концерты уздырган. Тамашада Ланыш Нигматҗанова, Мөнир Рахмаев, Лилия Хаметова кебек танылган җырчылар һәм татар эстрадасының яшь талантлары да катнашкан. Хыял дип исемләнгән бу концерт инде икенчесе. Краснооктябрьск шәһәрендә урнашкан картлар йорты өчен акча җыйдык. Без кешелеккә финанс яктан гына түгел, мораль ярдәмгә дә мохтаҗ кешеләр барлыгын аңлатырга тырыштык. Анда безнең тыныч күгебез өчен көрәшкән ветераннар да шактый дип сөйләде җырчы. Молодец, Динара. Киләчәктә дә уңышлар телибез. Ашануың бетсә дә, күп елларың үтсә дә, Ходай бирде хыялны, йөрәгеңдә тот аны. Танылган пародист Данир Сабировны бу елның иң оригинал ир аты дип игълан итәм. Шушы көннәрдә Сабировлар гаиләсе тууга 10 ел булган. Данир белән Миләүшә бергә эшлиләр, бергә көн күрәләр. Сөйкемле ике кыз Мәрьям белән Данияне тәрбияләп үстерәләр. Гомумән 1 минутка да аерылмый Сабировлар. Менә шуларның барысы өчен дә рәхмәт әйтеп, Данир Миләүшәгә тиешенчә бүләк тә ясаган. Үзегез карагыз. Моторым, котлыйм сезне, дим инде безне шушы никах белән и обещать әйткән бүләкне эшлим мин хәзер. Инде хәзер бер атна шушы песине ветеринарга барам дим. Урам песи менә безгә ияләште. Всё, бүләк шушы. Котлыйбыз Сабировлар. Бәхетегезгә чыдый алмый, рәхәт яшәгез. Шоу-биз тапшырының иң тәмле өлешләренең берсе TMT Production коллективының тиздән дөнья күрәчәк клибыннан эзек карыйбыз. Лилия Гаврилова һәм Руслан Сәнгатов башкаруда «Мин бит синең яныңда» җыры. Игътибар экраннарга. Кайдадыр сабантуйлар гүрләп узып киткән булса, Рифат Зарипов әле генә 1 июль көнне туган ягы Оренбург өлкәсе Бакай авылында зурлап сабантуй җыены уздырып килде. Үзе генә дә түгел, татар эстрадасының шәп җырчылары, аларга ярып популяр хитлары да Бакай авылында яңгыраган. Күп сөйләмим, Дамир Зиннатуллинның репортажын карыйк. Сәлам дуслар, шоу-биз командасы бүген Оренбургта. Рифат Зарипов үзенең авылында зур бәйрәм оештыра. Әлеге бәйрәмдә татар эстрадасының иң популяр артистлары. Әлеге бәйрәмнән без сезгә кичкенә генә репортаж әзерләдек. Yoksulların kaydır yolları, Atasılar kebek mevüde, Artapına yaşlı yolları, Varıp gülürüne benim izleyen, Yoksulların kaydır yolları. Уйлауымча, Рифат әле мондай чәчәкләр алганы юктыр, әйме? Бу чын Үзебезнең кырдан, үзебезнең болыннардан җыелып алынган бирелгән чәчәкне әле алган булмады. Бик рәхәт, бик приятны. Шундый энергетикасы үзебезнеке бит бу. дулкынландың, беләм инде, мин сизәм аны. Син беренче булып чыгыш ясадың, тынычланып төштең инде. Хәзер башланып китте, Аллага шөкер. Шуннан да инде башында куркан идем, каушаган идем. Беренче тапкыр оештырам бу ер берне оештырабыз егетләр, кызлар белән бергәләшеп. Ничек булган үзем дә белмим, ничек булырга тиеш икәнен дә белмим. Шуңа күрә бик рәхәт, тамашачы рәхәт, халык рәхәт. Безнең бөтенләй суперскә халык бит. Шуңа күрә алар белән бергә булганда все будет круто. Шәп йөрисез монда. Нәрсәгә килдегез? Үтеп барышлый. Рифат әйтте дә, бу тирәдә түгелмесез дип кирдек. Шул гына. Нәрсә вәгъдә әйтте, ни өчен килдегез дигәндәй шулай дип тасрыйк әле. Әйдә, син генә сөйләмә әле. Юк, мин абиш әйтте бит, заправкаңа түлим диде. Шул гынамы ни? Син беләсеңме моның турында? Мен юк, мен просто матур киенгән идем, шуңа мин дә керергә булдым. Ничек хәлләр, исәнмесез? Исән. Ничек килеп җиттегез? Яхшы, Аллага шөкер. Атмосфера ничек? Беренче тапкыр түгел бит инде без. Бик күп еллар таныш Рифатның әти-әнисе белән. Монда күп тапкырлар булган бар. Өйгә кайткан кебек кайтабыз.
Рифат Зарипов, Фирдус Тимаев, Әнвәр Нурғалиев. Қайсысы бұратырақ? Шындырысын айталым. Алар ешті. Провокационный сұрауларға жауап бермеймін. Әрбірсі өз орында. Бүтінісіне респект. Менікілер. Рифат кім алайса сеңа? Силерімді ашы бірақ. Рифат менің ұлым кебек. Рифат. Бикеш бұрат дейсің сен Инстаграмда да көрінгелі. Сіз Рифатның өзінен сұрағыз. Илсе апа кім сізге деп. Сұрармыз, ләкин сізден де Мен айтамын, менің ұлым деймін. Ғөммен, туған ауылында Иса Бәдірдинов жырлар үшін, жырласын үшін нәшәшләді Рифат? Бек якын кішілерімнің бірсі болырға керек. Рифат бірінші курс студенті болып менің группаға келіп өлеккен жігіт. Елінің башы шундан башланды. Шундай үжет, шундай ішшен. Аның ішін бұлмай тұрған нәрсе yok, жемірмей тұрған керте yok. Ол әкіріңіне һәм білесің бі, шундай түп сыйфаты бар хылқында. Бүтінісі білән дос, жайлы ел, бысына да жайлаша, тегісін де жайлаша, керек екен сөзін тұтырып әйті, қырығап келіп әйті өз фикірін. Аның білән конкретно. Мен яратам шундай кішілер. Аның білән әр вақыт конкретно. Болса бұла, болмаса yok. Неше тапқыр мұнда? Бірінші тапқыр. Нешексің мұнда? Табиғат, атмосфера, мұнда кіші көп, рәхәт. Менің де жауап та беріп отырам сіздің сұрауларға. Мұнда бик рәхәт, бұл нешектір бүтін яқтан тау білән әйлендіріп алынған. Аннан соң бұл біздің яққа қарағанда жылырақ екен көпке мұнда. Теге непривычный нешектір, ғадәти түгел біздің өзге нешектір істірек. Ну рәхәт. Айдар абай, сізге мына шындай сұрау. Ризат Рамазановлар ма, яйсе Рифат Зарипов ма? Жауап беріңіз, қайсылары жақынырақ екен? Ой, Ризатлар 99% менің жырны жырлылар енді. Рифатның процентлар білмеймін, 30-лар жырны менің жырлай. Тегілері ұлларым шекілі енді, ұлларым қызларым шекілі Ризат білән Зинера. Мұнсы әне кәшім, өзімнің бір туғанын кәшім шекілі. Шуңа көре мұнда теге анымыны алып қойып айтамын, икісілері де бек яқын. Шуңа көре. Рифаттың нәрсесі білән ала екен? Не үшін шой популяр, не үшін оны өзінің сұқмағын ярып, сұқмағын салып бара, өзінің ішін ішлей? Ненде сифатлар екен? Ол ғади, ішкерсіз ғади һәм бек талантлы. Шоның арқасында. Ғади, мен өзімді айтамын, әр уақытта да, Ризатларға да, Рифатқа да, әр уақытта да теге үші беруге түгел, жердегіне үйреге бик ғади болырға керек, халық білән халықшан болырға керек деп. Менә ең зор үстінлігі шул ғади болу халықшан. Йылдызлана башлаған шағы болғандыр. Нишләттіңіз ол вақытта? Айттыңыз ма? Болды, онысын мұнда сөйлеп тұрмайым. Икісінің де... Сөйләңіз, бізге бүтін әбірді білерге керек. Аннан соң орындарына отыралар алар шулай. Нешедесіз ол вақытта? Нәрсе деп айтасыз? Мұнсы без комментарий. Әлігі бәйрәмдә шығыш жасаған үшін нәрсе вәғді айтты? Ашау, яйса гонорар, нинди? Білмеймін, асыны Ришат білән сөйлештілер. Сен бұлай, Ришат айтты, сен келдің. Ришат айтты, мен келдім. Мен матур болып еріп кіна ерейм. Мен пока әйтмей тұрам әлі. Жидді маскаларын деп әйтік мысын, жидділікні түшірәбіз, алабыз, әймі? Рифат нинди ол? Нинди бар шундай. Біздің кебек жүлер. Ләкин жүлерлігін біздің кебек нешік деп әйтейм, біз сәхнәдә бетейді бар, әзірәк тыйнағырақ. Ол мені сәхнәдә рәхәтләніп, өзінің нинди бар, шолай еттіріп көрсетті біле тұрған. Ол яқтан бик молодец егет, бик талантлы егет. Сәмсіз. Зін тегіз астына басыға. Қашып тұрығы әлі қияшты. Неше сағатқа келдіңіз? Көптен келдік енді, біткеншек. Мен сізге қымаша аламайымдыр, біраз концертті қарап тұрмақшайым біраз, ұшықта. Башқа қияш бәрі. Миңа вермей. Миңа тоже нормально, комфортно. Элвингрейда боламын бүгін? Элвингрейда келеді ме? Білмеймін, ансын білмеймін. Сәмісіз? Сәмісіз. Неше градус ол? Алла, бір үйлі бардыр. Бардыр бұғай. Тұтып тұрайым әлі зон тегізіні? Тұтып тұрыз. Рахмет. Достар, әлігі тіке егітіні сіз Инстаграмда Рифат Зариповта көргеніңіз бардыр. Гүлшінді жидді. Ислам Рифатович бұла бұ. Сәлем. Неше қырлар? Вот. Неше берейсің? Рахат мен ұрамда?
Бәйрәм ошыймы? Аха. Әтең нишлей? Концерт ошыймы? Диләре, гел шундай җитди малайым бу сезнең. Әйе, гел шундай акыллы, тәртипле, күп сөйләшми ул. Өйдә генә шундай шаян, гел елмаеп йөри, биеп. Кемгә ошагансың? Белмим. Ничек җитди карагыз әле. Карагыз кош астыннан гына ничек киттиреп, Икебезгә ошаган ул. Ярый, син монда шулай зур өлеш кертәсең, Рифат инде синең ярдәмеңдә ярдәмеңә мохтаҗ. Гомумән ничек бара? Барысы да әйбәт, Аллага шөкер, авыл халкы гөрли, әйбәт кенә бәйрәм узып бара, Аллага шөкер әйбәт. Рифат күп нервы түктеме әйт әле? Күп. Авыр булдымы? Ну, авыр инде оештырырга бөтенесен, бөтен артистларны җыеп, шалтыратып, баннерларны элеп, реклама язып, Канагатмысың син үзең? Канагать, Аллага шөкер, авыл халкы әйбәт Кабул итте. Аллага шөкер. Диләре, Рифат гомумән әфәрин инде. Әфәрин. Мактап торасыңмы син аны гел? Мактыйм да, сүгәм дә. Нәрсә өчен сүгәсең икән? Ну, төрле. Минем дустым, сау булыштык. Сау булыгыз. Ислам Рифатович сезнең белән. Татарча сөйләшмисезме әле? Сөйләшәбез. Хәлләрегез? Китине без төшмәбез. Нәкъ сезне төшерәсе килә. Ничә градус урамда? Температураны әйтегез. 32. Зонтигез мотор биреп торса. Рәхмәт. Киттек әйдә. Сәлам. Сәлам. Ничә хәлләр? Әйбәт, Аллага шөкер, бик гөрли бәйрәм. Шәп итеп бара, Аллага шөкер. Рәхәт. Син монда гомумән ничек алып барасың ул? Кызу, тамашачылар да күп. Җаваплык да күп. Бу бәйрәмгә чыныгып килдек. 4, 5, 6 сабан туе алып бардык. Быел 6 сәгатьтән. Шуңа күрә рәхәтләнеп, тәннәр әзер, йөрәкләр әзер, күңел әзер. Монда иң матуры бүген кем икән? Иң матуры бүгенге бәйрәмдә Рифатның әнисе дип уйлыйм мин. Әнисе аны дөньяга китергән кеше. Ул булмаса бит бу бәйрәмдә булмас иде. Әнисе дә, әтисе дә. Менә хәзер инде бераз гына тынычланып киттең дип уйлыйм. Гомумән канәгатьме концерт белән, бәйрәм белән? Канәгать инде, канәгать, әлбәттә канәгать. Бу шуннан тагып тапкыр әйтәм, башлаганда аз гына каушаткан, ничек булыр, нәрсә булыр, үзебез дә белмибез, чөнки ничек булырга тиеш икәнен дә белмибез, ничек булыр икәнен дә белмибез. Аллага шөкер. Аллаһ Тәгалә көндә матур, җылы да, аз гына җиле дә бар. Халык та тамашачыларыбыздан, Оренбургтардан, Самарлардан, Уфалардан, Татарстаннан, бик күп районнардан, бик күп шәһәрләрдән килгән кунакларыбыз бар. Менә шундый бер күрешү, бер очрашу, әлбәттә, туган авылга кайтып ясау ул бит инде хәзер уже теге модага кирип китте, артистлар арасында да, акчалырак кешеләр арасында да. Минем дә үземнең әйткән сүзем бар, менә бер мөмкинчелек булып, бер дәрәҗә алсам, артист уровень алсам, үзебезнең авылга кайтып шушы дус артистлар белән концерт куярбыз дигән. Аллага шөкер, бара гөрли. Нинди максат белән үткәрелде? Бу максатмы? Менә безнең авылда сабантуйлар ел сайын була инде ул, ну, мондый масштабный түгел. Авыл халкы безнең авылда 250 хуҗалыктыр. Аның һәммә кайтып карасаң, мин авылдан киткәндә шулай инде. Хәзер инде аның йорты бар, кешеләре юк, йорты бар, кешеләре юк. Шуңа күрә әз генә шушы авылга, шушы нигезгә халыкны да кайтару, димәк, бу авыл исән икән әле дигән аңлату. Менә шу татарларның безнең бергә берләшү, милләтнең берләшүен күрсәтәсе килә. Миңа күбесе килеп рәхмәтләр әйтәләр. Бу минем генә дип санамыйм инде мин менә монда авылдагы минем классташлар, дуслар, егетләр барысы да хупладылар, кем шатир ясады, кем нәрсә ясады, булыштылар, эшләделәр. Абыйларга бик зур рәхмәт, үземнең абыйларга, алар көне-төне чаптылар. Менә сезгә рәхмәт, барыбызга да рәхмәт, короче. Авыр булдымы артистларны җыеп килүе? Артистларга бигрәк тә зур рәхмәт әйтәсе килә. Бер сүздән барсы да бер тапкыр утырып сөйләштек тә, һәрберсенә шалтыратып чыктым да. Илсиягә дә, Бәдретдиновга да, Фирдүс Чамаевка да, Әнвәргә дә, Вадим Захаровка да, Рамил Шараповка да, барыгызга да, барысына да, Ришат Шәйхетдиновларга, Рафил Җәләлевләргә
барыбыз сынада шалтыратында берсе дә юк демәде, берсе дә эшлибез дә демәде. Алмаз Мирзаянов гүрләтеп мәйданны алып бара. Анарга бик зур рәхмәт. Ул да давай эшлибез диде. Барсына да теге исемләп әйтеп бетерерлек түгел алар. Димәк, кемнәр белән элемтәгә чыктың? Алар баш тартмадылар, шулай килделәр. Яисә булдымы мөмкинчелекләре булмаганнарда? Юк, кайбер артистларның эшләре булу сәбәпле алар әйттеләр инде. Рифат, без ул көнне булдыра алмыйбыз дип. Монда булай да инде без 15-20 артист, тагын монда тагын бер 15-16 булса бу көне буе бара торган концертка әйләнергә мөмкин. Безнең монда инде уже 3 сәгать бара бугай. Популяр артистларны җыеп кайткансың. Нинди принцип белән син аларны сайладың, ничек чакырдың? Дус, туганнар ничек? Принциптан түгел, булар барысы да якын дуслар. Монда дуслар, монда теге популяр дип популярлар, барысы да популярлар. Алар минем дуслар, мин аларның дуслары дип саныйм. Иҗатташ дуслар без. Чакырылган артистлар сине чакыра калсалар, син шулай баш тартмыйча барасың инде, әйме? Әлбәттә бара. Менә бүген 1 июль бездә, 8 июль Фирдүстә булабыз. Январда Әнвәр индир юбилей, индир концерт, анда чакырып, Илсия Бәдретдинова августта ясыйм ди, анда барабыз. Бернинди акча, бернинди нәрсә юк. Барабыз, кайтабыз, әлбәттә. Бу синең беренче тапкыр үткәрелә торган шундый бәйрәм, традициягә кергә тиеш микән, уйлыйсыңмы? Бәйрәм беткәч бит инде киләсе турында уйлый башлыйсың дөресен әйткәндә. Әйе, Алла бирсә, исән булсак, Аллаһ Тәгалә мөмкинчелекләребезне бирсә, исән сау булсак, сәламәт булсак, киләсе елга да тагы да масштаблырак иттереп, тагы да зуррак уровеньда уздырырга дигән максатлар бар. 1 миллион сум акча турында сүз кертеп җибәргән идең, үзең бераз генә шаяртып, ләкин кеше ышанырга мөмкин, моның турында бераз комментарий калдыр әле. Кеше ышанырга мөмкин иде. Менә кичә төнлә кайттык, монда сәхнәләр куябыз, эшлибез, егетләр нәрсәләр эшлиләр. Миңа егетләр әйтәләр: "Рифат, моны бит син тиктималдан гына эшләмисең икән, сиңа бит безнең Оренбург өлкәсенең губернаторы акча күчергән икән, авылга кайтып концерт куй дигән, фәлән икән. Монда авылда бит инде теге гайбәтсез булмый. Теге кемдер уйлагандыр инде, нишләп бу быел уйлады икән, нишләп шулай эшләргә булды икән? Кешенең бәлки ишен тырнагандыр, кемдер әйткәндер: "Әй, анарга акча биргәннәр эшли инде ул." Беркем дә акча бирмәде. Үземнең теләгем, үземнең хыялымны чынга ашыру бу. Тамашачыларга иң изге теләкләр, милләттәшләр бергә булып, матур булып, шушындый шатлыклы бәйрәмнәрдә очрашып, уйнап, көлеп, җырлап биеп яшәргә насыйп булсын. Бәйрәм белән барыгызны да. Исәннәрмесез? Ничек алай концерт карамыйча йөрисез? Тыңлыйбыз болай, яхшы бит ишетелә. Бер урында басып торасың да менә яланчага, әстәгъфирулла кыздыра. Кыздыра шул менә. Шуңа күрә мин болай йөрим. Эшләпәгез ошаган иде. Эшләпә. Башым кызды. Эшләпәдә булыша. Биреп торасызмы? Түбәтә кимәдем мин как раз. Ки? Председатель сельсовет. Син ошап торасың, кара киләм да. Көн мәсьәләсен. Белдердем аксаймы? Ничек хәлләр? Аллага шөкер. Әйдә киттек моннан. Тыңлап тормасыннар әле безне. Яна барабыз. Әйдә, сөйләшеп алыйк. Ничек гомумән хәлләр? Ничек килеп җиттең? Сөйлә. Аллага шөкер, мин бу якка беренче тапкырга килмим. Рифат белән без студент елларыннан берле дуслар. Без студент вакытта монда кайтадыр бу якларга, авылларында кунак булып, әти-әнисенә концертларда куйган булды бу якларда. И гастрольләргә шушы юллардан йөргәндә гел Рифатның әти-әнисе янына кирип йөрдер икән. Күп еллар аралашасыз. Нинди булса бер сиррегезне аша әле. Рифат белән без икебез генә булганда, безне читтән менә шушындый тамашачы күзәтеп тора икән, безнең икебезне дә җүләр дип уйларга мөмкин. Ни өчен икән? Безнең сөйләшүне бер кеше дә аңламаска мөмкин. Бүген әлеге концертта җырлаган өчен нәрсә вәгъдә итте Рифат? Нинди гонорармы, яисә ашата гынамы, яисә бензин гынамы? Сөйлә әле. Мин бер нәрсәгә дә өмет итеп килмәдем. Мин дөресен әйт. Чын мәгънәсендә дусларча, авылча, чын җегетләрчә Рифатны шушы матур бәйрәм белән котларга дип, аның шатлыгын, шушындый күңелле вакыйгасын уртаклашыр өчен килдем. Чын дусларча. Син кайварда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагындан. Соң булса да күреп, бөтенләйгә тиеп, кайтарасың килә яныма. Син кайварда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагындан. Соң булса да күреп, бөтенләйгә тиеп, кайтарасың килә. Elvin Grey буламы ул? Кем? Elvin Grey. Каясың ул? Буламысың? Була. Кемне карарга килдегез? Рифатны, сезне бөтенегезне. Эй, рәхмәт бизур. Рифатны ни өчен яратасыз? Матур йырлый. Зөлфира ападан Рифатка сәлам. Әйдәгез бийгез.
Мен Қазақстаннан келдім. Қазақстанның Тараз шәһәрінен. Бізге де қонақ болып келіңіз. Шақырсаңыз бүтін жерге келеміз. Обязательно. Рифатны қарадыңызмы? Қарадым. Ана телевизорда қарап тұрады. Кем болдың сіз әлі? Жоқ енді исім фамилияңды білге келейін. Таныдыңыз мүлі? Көргенім бар енді. Апа рахмет. Сіз де таныдыңыз ма? Рифат Зариповның әти-әнелері Рифқат абай Хамида Рәмзи апа, исәнмісіз? Неше хәлләрегез, неше эмоциялар, ышыймы, концерт, бәйрәм? Әйбәт. Бик әйбәт. Бик әйбәт бара. Қанағатмы? Қанағат, шундай дуслары кайтып шундай үткәргән өчен, ярдәм иткән өчен. Әлеге бәйрәм беренче тапкыр үткәрелә, авыр булдымы? Сез дә инде монда шулай үзегезнең өлешегезне көткәнсез дип уйлыйм. Бик куанып каршы алдык. Үзләрен бик менә рәхәтләнеп йөрибез ниләрдә шушы бәйрәмдә бик әйбәт. Шундайларны кемәсә дә каршы алып шунда кунак итәрлек булгач бераз. Минем уйлавымча сезнең өйдә артистлар инде һәр вакытта да булып торалардыр. Иң яраткан кунак артист кем икән ул? Кем бик еш килә? Кемне яратасыз? Рифат инде безгә еш килә. Кайта? Рифат еш кайта инде. Дусларыннан, артистлардан кем? Владимир Захаров, Рамиль Шарапов, биючеләр, Илсия Бадретдинова. Бүген концертта кемнәр бар? Барысы да демәк инде сезнең дусларыгыз яратасыз. Инде әйтеп бетер булмый. Әйдәсә берсен аерып кына әйтик әле. Вадим Захаров. Вадимга бик рәхәт булыр моны ишетү. Рәмзи апа, улыгыз белән горурланасызмы? Горурланам. Аллаһ Тәгаләнең биргән бүләге инде ул безгә. Бик горурланып торабыз инде шулай. Аллаһ исәнлеген, саулыгын теләп шулай бәхетле иҗади дуслары белән рәхәтләнеп иҗат итеп эшләргә насип иткән инде бу. Шундай дуслардан аерылмасын иде инде аның иптәшләре шул хәтле әйбәтләр. Үзе дә тырыша инде алардан белән эшләп. Рифат абый, кемгә ошап менә шундай артист булган икән ул? Кемгә карап дип әйтимсең? Каян килеп чыкты икән сезнең гаиләдә шундай артист? Икебездән дә инде менә шулай җыелгандыр ди. Әби бабайлардан да шулай килеп чыккандыр инде, аларда да булгандыр шундай талантлар. Аллаһ Тәгаләнең ни белән кеше белән булгандыр инде. Аллаһ Тәгаләнең кеше белән булгандыр инде. Мактап торасызмы улыгызны һәр вакытта да, яисә гел мактау гына түгелме? Яратмыйбыз бик алай. Юк, гел мактап тормыйбыз. Кирәк чакта ниләрендә ярамаган әйберләрендә әйтәбез. Без әйткәннәргә тыңлый, ягер итә. Рифатның без белмәгән сыйфатын әйтегез дә Рәмзи апа, шуның белән без сезнең белән тәмамларбыз. Сез белмәгән сыйфаты. Бик кеше күңелле кеше инде ул, бик бөтен кешегә дә ярдәм итә. Шул хәтле аннар ничек әйтим инде күңеленә авырта алып куя качакта тиз генә шулай кешегә белгертмәсә дә күңеленә авыр алып куя, елмайса көлсә дә үзе күңелендә шундый качакта шундый әйбер кала торган гадәте не бар инде. Борчылай. Режибатта бөтен нәрсәсен. Эштән күрсәтмәй инде, шаяра уйникле тыштан күрсәтмәй, эштән шулай янып киеп тә торган. Бу безгә теге нинди тимер тымырап кайтканнар икән дип уйлап утырмагыз. Бу современный барабан. Менә бу концертта Алла безгә шуны гымбыр шатыр китеребез инде. Бик зур рәхмәт егетләр сезгә. Алла юк расходланасы булмаган, конечно. Бик зур рәхмәт. Ну приятно. Сине күрдем шунда бенде. Яратып шып-шып. Шырык-шырык килеп торган. Сине шып-шып. Син кышыркан шып-шыгы. Безнең Рифат Зарипов бака егете. Оренбург обласында. Популярмы ул? Популяр. Шул халийский кешбезан изделеп яратабыз. Кая популярсың ул? Мин аны белмим. Сез аны белмәсәгез, без беләбез. Бакай авылыннан. Сезнең авылда популярмы ул? Авылда гына түгел, Казанда. Казанда популяр. Казан телевидениесеннән без аны карап торабыз. Бу малайны менә. Әйе. Беренче күрәм. Беренче күрәсез, без бик күп тапкырлар күрдек. Ничек концерт? Бик шәп, рәхмәт. Әлмәттән ала кайттык шушы Рифатның концертын карарга. Бу сезнең авыл главасы түгелме? Юк. Кемсең бу? Председатель түгелме? Юк. Кем ул? Кем дидең? Ишетмәдем дә инде, сөйләшеп тордым. Кем?
Вадим Захаров. Жырлый ма? Әйе, жырлый. Ол председатель ашаған еш? Ол автор-исполнитель. Батыр жырлаймысың? Бик шәп жырлый. Айдас, биігі салайса. Хоп. Сіз кімнер ол? Biz igizak yigitlar Olmaz Samaydar Yunusovlar. Biz Rifat mında beyisizmi bugün? Beyisizmi? Yo'q, nishlab biyirga endi. Mında xoliq biy. Biz Yigitlar edasiz, ko'zliklarni soldik, ko'zlarini ko'rik. Mana hozir tonirga bo'lamiz, neymi? Siz beyishlar. Yo'q endi, bizning Siz populyar beyishlar turmusiz? Yo'q. Biz barısında jırlaybızda, oynaybızda, biz beyishlardir. Kelindi yirkam. Necha berisiz bunda? Biz Rifatning do'stlari do'stimiz chaqirdi, meni jırlab keterga, ko'ngil ochirga, umuman yo'l eterga chaqirdi ol bizni bugun. Anvar Instagramda bekish o'zingning tug'an ovling bilan informatsiya tig'asing, postlar tig'asing. Mana shunday bayram uyushtirgan o'ylaysizmi? Yoki uyushtirganing bormi? Sizlar berali. Uyushtirganim yo'q, no o'ylar bor. Rifatni chaqirasizmi? Alay bilay uyushtira qolsang? No, Rifatni chaqirmasam, xalq kishi yig'ilmasga moj. Nechun rizalashni bugungi bayramda qatnashirga? Durustini ayting. Reklama ishlarga. Nechun sen bunda kelding? Osharga keldim, tamniyda boshlab ketirga. Rifat bilan do'stlikni men qachon boshlagan bilmadim, sezmadim. Siz do'stlar emas. Biz do'stlar, ko'pdan endi. Oning bilan do'st bo'lmoy mumkin tugilish. Tege, orga nechikdir qarasang, kayflar ko'tarildi. Qallar aybat, shonasimi yo'qmi? Yirtib chiqib ketgan emayman bir jidilarda. Endi butun Tataristanni aylanib, kecha banket tashlagandan so'ng edi yiqlarga aytganim, shofyor navigatorga qarab Oqtanishga ketib borgan. Endi Allohga shukr kelib yetdik. Sizga dasizmi? Yo'q, yaxshi. Bizga salqin. Ko'rasingmi? Aytam, tirlangan sen. Bizda konjor bilan avtomatik. Ey, rahmat qizim. Rahmat. Esan sog'. Ayda davom eting. Bilasizmi, Rifat Zaripov kiyimlarini saylaganda sening bilan kengashlashadi deb shunday informatsiya keldi. Ham shunga ko'ra da endi kostyumlari, kiyimlari shunday turli tusda o'zgachalikli deb aytasizmi? Shundan da shuymi? Biz Rifat bilan dirsin aytgan bizga kiyim topirga ona qadar og'irda tugil. No, yengilda tugil. Rifat bilan endi ko'p yillar bo'yi aralashasiz, nechik indashirga yaratasың? Qaysi yaqinroq? A. Zubachistka, B. Оренбурбая, V. Rifat aboy. Spagetti deymi ya. To'g'ri keldi. Sen narsa vaqtda aytdilar, oqshommi yoki oshqatalarnami? Shundan nasrimda hisoblashamiz. Pishting. Конечно, o'sha oshog'ga etib kelgan edimda. No paqa birsida meni silkinushi yo'q. Allohga shukr, hajaba suv shirtalar meni bunda. Men bilan qo'yamda osharga bor ekan. Ayda zotam ketdik. Ayda. Artistlarga ta'minlab osharga pishirib azirlab turuvchilar Gishada apa ham mendagina payisanmisiz? Kim ko'p bosh aytingizlar, kim ko'p bosh meni istaldan ketmay qolman. Oshamiylar. Oshamiylar. Qizdir. Qizdir, ay, shular. Kim? Sharapov dey. Неше хәлләр? Әйбәт, мені достым, туганым, братым Илсия белән сөйләшеп утырабыз, яңа программага уйлашып утырабыз, әңгәмә корабыз. Шул. Дөресен әйткәндә монда салкын бәреп тора, кирип кенә утырыйм әллә сезнең янга. Менә шулай гына утырып сөйләшеп булыр микән? Була. Илсия белән аралаштык инде сөйләшеп тормыйбыз инде. Нормальдыр. Нормально. Яра. Кемнән качып утырасыз? Качмыйбыз инде, бигрәк кызу, шуннан да кызу, кем кызу 32 градус. Фирдус, bir gene сорау, ул да булса, Рифат сиңа кем ул? Без беренчедән коллегалар, икенчедән без дуслар, өченчедән без братлар дип әйтәбез инде менә безнең үзебезнең поколение. Без бер-беребезгә ярдәм итәбез, бер-беребезне поддержать итәбез. Шулай бер-беребезне поддержать итмәсәк нәрсә булыр?
булса, Рифатның иң популяр җыры синең уйлавыңча нинди? Һәм җырлап күрсәт әле. Җырлап бирим. Әйдә әле җырлап күрсәт әле. Нima дисең, җәүләр булсам булыйм мәйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Туган тумашалар, кадашалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Уйладыңмы? Юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Тик шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Туган тумашалар, кадашалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Кадашалар, уйнап көлеп, җырлап биеп күңел ачалар. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның чыпшынын. Чырык-чырык көлеп торган, син кычыткан чыпчыгым. Үзебезнекен бирмәдек, ятныкына тимәдек. Без бит авыл малайлар, бер кайчан сер бирмәдек, бер кайчан сер бирмәдек. Син минем сөю агашы, җимеше пешәр микән? Юкка гына сине көтеп, гомерем үтәр микән? Кадалар, кадашалар. Шулай. Кадалар, кадашалар. Нина. Кадашалар, туган тумашалар, када. Дип җырлап биеп күңел ачалар. Шулай итеп зур бәйрәм Бакай авылында инде ахырына якынлашты. Рифат Зарипов үзе канәгатьтер әйме? Аллага шөкер. Әлхәмдүлиллаһи шөкер дип әйтәсе килә. Бик уңышлы булды. Урыс әйтмешли, шыппысыз үтте. Әлхәмдүлилlah. Мин бай бергә шат, тамашачылар да килгән кунаклар да бик шаттыр дип уйлыйм. Баш ибер рәхмәт әйтәм артистларга, бушра кайтып мине поддержать иткәннәр өчен. Алла бирсә чиратта аларның үзләренә барыбыз. Аерым рәхмәтен әйтәсе килә менә Татмустов каналына. Сезгә кайтып Оренбург өлкәсенә ерак араларны якын итеп кайтып, менә шундый матур интервьюлар ясаганы өчен, безгә бәйрәм рухына тагын бер бәйрәм истәгәне өчен бик зур рәхмәт шуннан да Татмустов каналы. Кызлар, шулай итеп без бүген Оренбург өлкәсендә Бакай авылында идек, Рифат Зариповның туган авылында. Кичкенә генә репортажны әзерләдек, сезгә күрсәттек. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Әлеге матур нотада токталып сау булашым. Сөйлесен сөйләдем, инде таралышык. Татар эстрадасының шәп яңалыкларын беренчеләрдән булып беләсең килсә, безнең социаль челтәрләргә язылырга онытма. Ә бүгенгә мин Иркә сезнең белән сау булашам. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика,
и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.